Түбен Камада қорқынышсыз тәгәрмәш конкурсы узды. Юл харакаты еш инспекторлары Кама артагы лагерында білімлерін көрсетті. Конкурста республика шәһәр районларынан 84 оқушы қатнашты. Шәхси һәм команда зачетларында ең кичлеләрне ачыкладылар. Яш инспекторларга 9-дан алып 11 яшькенәле үз шәһәрләрендә, районнарында иң кечеләр. Республика ярышларында җиңүчеләрне билгеләү өчен 84 яшь инспектор килгән. Обучая детей правилам безопасного поведения на дороге, сначала Максат оларны юл йөрү кагыйдәләренә җентекләп өйрәтү, савыкташларына, дусларына, әти-әниләренә дә кагыйдәләренә өйрәтүләренә ирешү. Бу киләчәктә юлларда иминлекне сакларга булышыр. Иң яхшы команда Россия ярышларында Татарстандан яклый, ә безнекеләр беренче тапкыр Россия һәм хәтта Европа чемпионнарда. Быел шулай ук шәхси һәм команда зачетларында иң яхшыларны ачыкладылар. Мы приехали, чтобы показать, как Без балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен, үзенчәлекле шартларда дөрес карарга килүләрен тикшерәбез. Үзара теоретик һәм практик белемнәр буенча тәҗрибә алмашу дәресләрендә үткәрәбез. Ярышларның бер этабы юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, беренче медицина ярдәмен, велосипедче күнекмәләрен күрсәтү. Мне нравится это изучать, потому что в будущем это мне очень хорошо пригодится, потому что я в будущем буду таким же водителем, как и остальные люди. Я когда был в школе, я очень много повторял вот эти правила, там все остальное, и я уверен в себе. Яшь инспекторлар юлда үзеңне тоту нигезләре буенча теоретик имтиханда узды. Иң яхшылар Россия ярышларында катнаша. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.